спектакльләр куелды Дәрдмәнд белән бәйле. Аның кичәсен билгеләп үттеләр. Без бүгенге көндә Дәрдмәндне яңаша итеп күзалларга тырышабыз. Бу да шулай ук бүгенге көндә безнең бүгенге ничек дип әйтим, иҗади яктан да һәм менә эшмәкәрлекне күздә тотабыз бит инде бүгенге татар яшьләренең һәм яңа мәдәният формалаштырып килүче яшьләрнең ул үзенә күрә зыялылыкны, шул югалган затлылык, югалтарак төшкән затлылыгыбызны эзләү юнәлешендәге бер курсы дип күзаллыйм мин. Бу факт барыбызга да билгеле. Ул 1859 елның 23 ноябрендә Мотор эффект булды хәзер шундый. Модул эффект. Дөньяга килә Оренбург губерниясе Стәрлетамак өязе Җиргән авылында һәм сәүдәгәр гаиләсендә. Алга таба безнең бу инде аның иң атаклы, иң билгеле фотографиясы. Моны без хәзер без мәктәп дәреслекләреннән беләбез. Һәм менә бу факттан башларгадыр. Гаяз Исхакый турында шундый миңа бик ошый торган бер фикер бар. Без университетта укый башлагачтан ук безгә беренче курста ук бәхтебезгә насыйп булды Резеда Кадыровна Ганиеваның Исхакый курсын укырга. Ул Исхакый турындагы бум шартлау барлыкка килгән вакыт заманнар иде. Һәм шул вакытта безгә гел кабатлап киләләр иде. Бу табигый талантны бик тә уңдырышлы, әти-әнисенең укымышлы, затлы кешеләр булуына басым ясап, бик тә уңдырышлы туфракка төшүе дия. Һәм менә Дәрдмәнд очрагында да шулай дияр идем. Аның нәселендәге аңа кадәрге булган шәхесләр һәм аның үзеннән соң калган варислар, аның нәсел дәвамчылары, аларда нәкъ менә шушы табигый затлылык, фаннан килгән затлылык була. Әтисе мануфактура белән сәүдә итә торган була һәм Дәрдмәндкә 3 яшь булган вакытта алар күченәләр Юлык авылына һәм бу Юлык авылында алтын приискасын ачып җибәрәләр. Һәм без инде кичкенәдән безнең барыбыз өчен дә билгеле булган фактор ул Дәрдмәндләр миллионерлар, алар алтын приискалары хуҗалары дигән. Нәкъ менә шушы Юлык авылыннан аларның Рәмиевләрнең алтын чыгаручылар буларак тарихы башланып китә. Әнисе бу бер фактор булса, әтисе бер фактор булса, әнисе Хәнифә исемле була һәм ул Явыш авылыннан Алмакай Әлмөхәммәд Дашков кызы була. Дашковлар нәселе турында без яхшы беләбез. Ул безнең милли тамырларыбызга килеп тоташа торган шундый морзалар нәселе һәм алар билгеле булганча Россия тарихында үзләреннән зур өлеш керткән һәм яңгыраган шәхесләр. Һәм морзалар булгачтан билгеле инде алар зыялы, укымышлы шәхесләр булалар, араларында русча белем алган кешеләр күп була. Һәм әнисе Закирны кичкенәдән үк русча укырга өйрәтеп үстерә. Алга таба инде ул үзе белем ала башлагачтан, укый белә башлагачтан рус телен үзлегеннән дә үзләштерә һәм мәктәпләрдә аннан соң алга таба рус дәреслекләрен яздырып кайтарып, рус китапларын, авторларын яздырып кайтарып, шулай итеп үзлегеннән дә өйрәнә торган була. Саргылт чәчле, аксыл, затлы аксыл йөзле һәм күзләре, йөз кыяфәте белән, бөтен торышы, килбәте белән әнисенә ошаган диеп истәлекләрдә язып калдыралар Дәрдмәндне. Әле бу вакытта Дәрдмәнд түгел, Закирны. Укый. Башлангыч белемне Юлык авылында ала, аннары абыйсы Шакир белән, аларның яшь аралары ялгышмасам 2 яшь. Орск өязенең Муллакай авылы мәдрәсәсендә укый башлыйлар, гарәп һәм фарсы телләрен өйрәнәләр. Һәм мөстәкыйль рәвештә кичкенәдән рус телен үзләштерү турында инде әйтеп үттек. Әгәр мөмкинме алга таба менә бу аның шәкерт вакытында 1977 елда Орскта төшкән фотосурәте. Бу сурәтне шулай ук күргәнегез бардыр. Менә монда истәлек китерелә вакыт газетасы мөхәррире һәм шагыйрьнең биографиясын язып калдырган әдип Фатих Кәрими, алар гомер-гомергә дуслар булалар. Аның сүзләренә караганда, ул менә рус теле морфологиясын, синтаксисын яхшы белә, һәм сөйләшә, рус әдәбиятын күп укый. Һәм Фатих Кәриминең ассызыклаган сүзе мондай күренеш ул чор татар тормышы өчен яңалык була.
Тора бара инде ул төрек телләре, Көнбатыш Европа әдәбияты һәм иҗтимагый, сәяси, фәлсәфи фикере белән дә таныша. Менә Дәрдмәнднең тагын парадокслары дигәчтен инде тагын шуны да әйтергә кирәктер. Ул һәм гарип һәм шәрык юнәлешен икесен дә бер дәрәҗәдә үзләштереп, үзенә сеңдергән шәкерт була әле яшьлегеннән үк. Әйгел. Һәм инде укуын дәвам итәр өчен ул 1880 елда Төркиягә китә һәм анда төрек теле белән әдәбиятын өйрәнә. Алай гына да түгел, ул андагы фәлсәфи агымнар белән таныша һәм аннары киләчәктә инде яза башлагачтан без фаразлыйбыз гына түгел, шулай дип иҗаты буенча да әйтә алабыз. Ул әлбәттә көнчыгыш юнәлешләреннән әдәби юнәлешләрне генә түгел, суфийчылыкны да һәм көнчыгыш фәлсәфәсен дә үзенә сеңдерә. Һәм ул чорда менә Дәрдмәндне бит инде пессимизм, экзистенциаль юнәлеш шагыйре дип, язучысы дип без кабул итәргә күнеккәнбез. Беренче чор иҗатында бигрәк тә теге пессимистик, карапта да шулай пессимистик ноталарын табарга тырышалар, ләкин моның тамырларын кайда икәнлеген билгеләгән вакытта төрек әдәбиятында Дәрдмәнд Төркиядә булган вакытта пессимистик ноталар, шул экзистенциаль ноталар бик өстенлек итә торган була. Шуңа күрә аны Төркиядән ияртеп кайткан дигән фараз бар. Алга таба мөмкин булса, ләкин Дәрдмәнд ул танылган Закир Рәмиев дигән бушырда, ләкин Закир Рәмиев пессимизмы турында без әле алга таба тукталып үтәрбез. Шулай ук бик кызык каршылыклы карашта торучы галимнәр бар. Россиягә әйләнеп кайткачтан ул яза башлый һәм аның беренче әсәрләре алар шигърият булмый, ул төрек теленнән кыска хикәяләрне тәрҗемә итә торган була һәм әйтергә кирәк, шактый җиңел, менә без бүгенге көндә массачыл әдәбият үрнәге дигән шундыйрак характердагы хикәяләрне тәрҗемә итә. 1902-3 елларда берничә кыска шигыре Тәрҗеман газетасында басылып чыга һәм бу аның беренче өйрәнчек тәҗрибәләре була. Ул тәҗрибәләргә хәзергә караштан караган вакытта алар әле аның Дәрдмәнд иҗатын киләчәктә билгели торган факторларны билгеләмиләр. Әйгел, мин сине тарткалыйм, юк калыйм инде. Һәм менә шигырьләре тәрҗеманда басылганнан соң алга таба аның актив басыла башлый иҗаты һәм Дәрдмәнд дигән тәхәллүс белән без беләбез бит инде аны әдәбиятка килеп керү. Дәрдмәнд тәхәллүсенең кемнеке икәнлеген баштарак чорда яхшы белмиләр. Аның якын кешеләре генә белә кемнең шигырьләре икәнлекне. Һәм әйтергә кирәк, менә бу тәхәллүс артында шундый мәртәбәле кеше, җитди кешенең торуын белгәчтен, ул шулай ук шактый зур ажиотаж дип әйтик инде бүгенге тел белән әйткәндә, ул шактый зур кызыксыну уята. Сагышлы, моңсу, зарлы дип без моны шәрехләргә күнеккәнбез инде Дәрдмәнднең тәхәллүсен. Ләкин мин әйтер идем, менә минем үзем өчен бик якын минем күз аллавыма Илшат Вәлиулла дигән безнең тәнкыйтьчебез бар, хәзерге заман тәнкыйтьчесе ул. Һәм менә Илшат Вәлиулланың менә шушы фикерен мин монда китердем. Дәрдмәндне 20нче гасыр башының пессимист шагыйре дип атарга күнеккәннәр, ләкин мин нәкъ менә Дәрдмәндне 20нче йөз башының иң оптимист шагыйрьләренең берсе дияр идем ди Илшат Вәлиулла. Һәм ул моны аңлата шир белән бәйләп, менә әдәбият белгечләре өчен оптимизм социализм чорында асылда социаль революцион оптимизмны аңлатты. Дәрдмәнд иҗатында мондай оптимизм табылмый. Бай миллионер булганга аны бәлки социаль революцион үзгәрешләр бик кызыксындырмагандыр да. Дәрдмәнд оптимизмы бөтенләй башка төрле. Ул дөньяның чиксез гәүдәләнешләре белән аның артындагы мәңгелек көчнең изгелегенә
ышану белән бәйле ди. Һәм ахыр чиктә барысы да яхшы тәмамланыр дигән фәлсәфә белән дә бәйләп аңлата. Һәм без бу фәлсәфәне аның киләчәктә революцияне ничек кабул итүендә, яңа хакимлек килгәчтен ни рәвешле менә шул хакимлекнең көч кулланып һәм шактый җимергеч көч кулланып яңача формат урнаштыруына да мөнәсәбәтен белдерүдә, буларның бөтенесе дә менә шушы Илшат Вәлиулла әйткән фикер тыгызлыгына сыеп бетә дип әйтер идем. Һәм әйтергә кирәк, менә тәхәллүс сайлауда Дәрдмәндкә ике монда ялгышлык киткән ике моментның зур роле булган булырга тиеш. Монысы беренчесе Көнчыгыш поэзиясының традициясе, һәм без моны аңлата алабыз Көнчыгыш поэзиясыннан гасырлар дәвамында шагыйрьнең үзен индерелгән сүзне кешеләргә җиткерүче буларак кабул итүеннән диеп. Без бик яхшы беләбез, мәсәлән, шул Кол-Галиләр чорыннан Кол дип атауларын үзләренә, гарип диеп, мин фәкыйрегез, мин мискин диеп. Ягъни һәр вакыт шагыйрь әсәрне тудыручы үзен икенче планда калдырып, үзенең хәтта барлыгын да күрсәтмичә, ул бары тик арадашчы, ул бары тик шул мәгълүматны тапшыручы буларак. Икенчесе инде ул баштан үзенең иҗади кыйбласын, нинди юнәлештә баруын билгеләп кую, һәм бу билгеләп куюда аның нәкъ менә Көнчыгыш әдәбиятында һәм төрки әдәбиятта кулланылышта булган тәхәллүсне сайлауы шулай ук бик зур күрсәткеч. Дәрдмәнд гомер буена иҗатының башлангыч чорыннан алып, менә без хәзер гынахланып утырабыз, чит ил сүзләре, мин шәхсән гынахланып утырам, чит ил сүзләрен, русча сүзләрне кыстырып. Ул тел чисталыгы өчен бик көрәшүче һәм аны үзебезнең телдәге төрки, татарча сүзләр белән генә сөйләшергә кирәклеген зарур дип санаучы шәхесләрнең берсе була. Һәм менә монда Дәрдмәнд тәхәллүсен сайлаган вакытта да ул нәкъ менә шул төрки, көнчыгыш яңгырашны күздә тоткан булса кирәк. Һәм менә әйтергә кирәк, Дәрдмәнднең тәхәллүс итеп алган ул сүзне ул заманда кулланганнар, ул кулланылышта булган, хәтта менә мин монда китердем, Тукай да үзенең бер шигырендә үзен Дәрдмәнд дип атый. Ягъни ул моңлы, зарлы дигән төшенчә ул чорда кулланылышта булган. Аннан соң инде ул менә Дәрдмәнднең исеменә, шагыйрьнең исеменә әверелгәчтен, әлбәттә безнең өчен исем атама рәвешендә дәвам иткән. Айгөл? Минем өчен менә беренче парадокс аның шәрекнекеме, гарипнекеме, бәлки икесен бер бөтенгә берләштерүчедер. Һәм ничек кенә гаҗәп булмасын, менә сез ничек исәплисездер, без бүгенге көндә дә менә инде бер гасыр кичтек, һәм бүгенге көндә дә без менә шушы шәрекнекеме, без гарипнекеме, без шәрек мәдәниятне тотаргамы, гарипнекенәме дигән сорау безнең өчен ачык булып кала, һәм без һаман да шушы ике мәдәниятне үзебездә берләштереп, үзебезнең синтезны тудыручылар булып калабыз дигән фикердә торам мин. Сез ничектер? Без Европача да булырга телибез, без Көнчыгышча да булырга телибез, ләкин без миңа калса һәр бөтенесен дә кушып бер үзебезнең синтезны тудыручылар. Айгөл? Һәм менә инде аларның эшчәнлегенә килгән вакытта бу фондларда саклана торган безнең фотография, бу Оренбургда шундай атаклы фотография, фотосалон булганнар юлы. Шунда төшкән фотографиясе аның туганы Шакир Рәмиевның. Билгеле булганча, Закир һәм Шакир Рәмиевларның бик күп хатлары, үзара алар хат алышып торганнар. Һәм Закир Рәмиев Төркиядә укыган вакытта абыйсы белән алышкан хатларында алар үзара сөйләшәләр һәр вакыт матбага булдыру турында, типография булдыру турында, татарча газета, журналлар нәшр итү турында. Һәм миңа менә бу формалаштыру, бу Нурмөхәммәд Хисамовның формулировкасы бик ошый. Ничек яңгыр ялганда?
Әгәр дә монда сакланган булса, менә агалы энеле бу энтузиастларның төп кайгысы газета һәм журнал чыгаруга ирешү булган дип, төп кайгысы. Ягъни, әлбәттә, алар җитеш хәйләдә яшәүче кешеләр, әлбәттә, алар ничек дип әйтим инде, нәрсәгәдер мохтаҗлык кичермиләр, тели икән ул Төркиягә барып университетларда ирекле белем алырга мөмкин булган, тели икән ул дөньяны гизәргә мөмкин булган. Ләкин менә бу җөмләдә бик мөһим аларның затлы, зыялы һәм милли кыйбласын билгеләгән кызыл җеп булып барган бер фикер бар. Аларның төп кайгысы милли матбага ачу, төп кайгысы үзебезнең газета журналларны булдыру. Һәм менә бу хаталышу вакытында алар татар шрифтлары турында сөйләшәләр. Ничек иттереп кайтарган техник җайланмалар белән безнең татарча газета журналларны затлы, эстетик яктан зауыклы, матур иттереп чыгару мөмкинлеге турында. Әлбәттә, бу эшне башлап җибәрү җиңелләрдән булмый, аларга шактый гына таптарга кирәк була, ничек дип әйтим инде, төрле кабинетларга, төрле келәмнәргә кереп басып сөйләшүләр алып барырга кирәк була. Һәм менә 1905 ел революциясенә аларның зур өмет баглаулары да шушы яңа үзгәреш җилләре, яңа ирек җилләре килүенә ышану белән бәйле булгандыр. Вакыт газетасы Оренбургта 1906 елның 21 февралендә, Шура киңәш журналы 1908 елның 10 гыйнварыннан чыга башлый. Һәм менә монда мөһимдер инде либераль юнәлештәге басмалар булуын әйтеп үтәргә. Чөнки бу алдынгы карашлы шәхесләр, алар әйтүемчә, көнчыгыш илләренә дә йөриләр, Төркия белән бәйләнешләре дә нык була, Европага да барып йөри торган булалар. Һәм алар газета журналларны чыгарган вакытта, әлбәттә, инде демократик фикер алып баручы, демократик фикер сирешле шәхесләрне җәлеп итәргә тырышалар. Менә бу басмаларда белүебезчә ике басманы да үз чорының алдынгы шәхесләре Фатих Кәримов һәм энциклопедист Хәлим Риза Фәхретдин мөхәррирлек итәләр, җитәклиләр. Әлбәттә, аларның чыгаручылары һәм төп хуҗалары Закир һәм Шакир Рәмиевләр була, ләкин Фатих Кәримов белән Риза Фәхретдин шушы басмаларның юнәлешен, кыйбласын билгеләүче шәхесләрдән булалар. Һәм үзләренә җәлеп иткән һәм бастыра торган кемнәрнең әсәрләрен бастырырга икәнлекне сайлаган вакытта да Закир Рәмиев белән Шакир Рәмиев бик җентекләп якын киләләр, нинди шәхесләрне җәлеп итәргә һәм кемнәрне бастырырга дип, һәм үз чорының шулай итеп әдәби юнәлешен, кыйбласын билгеләргә дә омтылалар. Менә бу әдәби салон дип мин аны аерып ассызыклыйсым килә. Закир Рәмиев белән Шакир Рәмиев үз чорындагы шәхесләрне, аларның әсәрләрен бастыруга, басмага җыеп туплап алу белән генә шөгыльләнмиләр, ул шәхесләрнең үзләре белән бик тигез, матур, җылы, дустана мөнәсәбәттә урнаштыралар. Менә шунысы белән ул бик мөһим дип уйлыйм, әкренләп аларның тирәсенә үз чорының бик затлы шәхесләре туплана һәм алар көчле әдәби мөхит барлыкка китерәләр. Менә Дәрдмәнднең әдәби салонында үз чорындагы әдипләр күрешеп, менә без бүген ничек фикер алышып утырабыз, сөйләшеп утырабыз, шулай сез менә монда ничек күрешәсез, фикер алышасыз үзара. Менә шушы иҗади, ирекле, демократик һәм шул ук вакытта бик фикер сөреше ягыннан алдынгы һәм кайбер яклары белән хакимияткә һәм хәтта үз чорының башка агымнарына каршылыклы булган фикерләрне алар үзләренең әдәби салонында сөйләшергә һәм инде үзара дөньяга әйтергә курыкмаган. Менә шундый бер кызыклы гыйбарә бар. Фатих Кәримов Дәрдмәнднең байлык тупларга керешү максатын ачкан сүзләрен китерә.
Шагыйрь әйтеп калдырган, шагыйрьнең кат-кат әйткәне бар ди, ул иҗатта матди исәпләргә бәйсез булу, күңелендә булганны ирекле итеп әйтә алу өчен зарур миңа байлык дип санаган. Ягъни шул ук вакытта менә бу дәртмәнднең башкаларга, үзенең иҗатташ дусларына, тирәлегендә булган шәхесләргә карата мөнәсәбәтен дә билгели. Ул үзенә мохтаҗлык кичермәгән кеше буларак, ягъни аның мөмкинлекләре бар икән, ул ирекле рәвештә иҗат итә алган. Ягъни ул кем янадыр конторага барып эшләмәгән, кемгәдер буйсынмаган, кемгәдер иртәнге 9-дан алып кичке 6-га 7-гә кадәр бил бөгеп эшләргә йөрмәгән дип әйтегәйме. Ләкин шуның белән бер рәттән ул бик яхшы аңлаган, менә шушылай иттереп барып бил бөгәргә, эшләргә, кемгәдер буйсынырга һәм кемгәдер наемный дип әйтегәндәйме, кемгәдер ялланып эшләгән кешеләргә никадәр дәрәҗәдә никадәр дәрәҗәдә үзләренең вакытларын сарыф итәргә кирәк булганлыгын. Шуңа күрә мәсәлән ул үзенең чорындагы башка әдипләрнең әсәрләрен бастырган вакытта ул гонорарларны әлбәттә түли торган була. Аның без бик яхшы беләбез, мәсәлән, шул Тукайга түләгән гонорарларын, әйме. Ул иганәчелек иткән вакытта да бик яхшы белә студентларны үз акчасына чит илләрдә укыта. Һәм менә шушы дәртмәнднең әйткән сүзләрендә матди исәпләргә бәйле булмау һәм ирекле булу турындагы сүзләр артында аның гамәлләре дә ятуы, ул менә шәхсән миндә бик зур ихтирам тудыра бу шәхеснең башкаларны аңлавында. Айгөл, һәм инде без монда килеп чыгабыз аның менә шушы депутатлыгына, меценатлыгына. Ул бик үзенең аны искә алалар, шактый теге шапырынып, бик ничек дип әйтим инде, ачыктан-ачык менә бу аралашулар вакытында бик үзен күрсәтеп, шапырынып сөйләшә торган кеше түгел, әтыйнат, бик җитди һәм шактый гына йомылыбрак, үз эчендәрәк булган шәхес диеп. Ләкин шуңа карамастан ул бик иҗтимагый актив кеше була. Менә беренче дәүләт думасында Оренбург губернасыннан депутат итеп сайлануы, икенче һәм өченче дәүләт думасына сайлау вакытында сайлашучы вазифасын үтәүе һәм шәһәр идарәсе әгъзасы булуы аның сәяси һәм үз чорының үзе яшәгән Оренбург шәһәренең иҗтимагый тормышында беренчеләрдән булып катнашуы турында әйтә. Һәм әйтергә кирәк, алтын приискалар хуҗасы буларак, алар үзләренең приискаларындагы эшләрен дә бик яхшы җайга салган булалар. Менә хәтерем ялгышмаса, аларның приискаларында ул чәчәк аткан чорда 850-дән артык кеше эшли һәм аларның эшен җиңеләйтү өчен Рәмиевлар һәр даим кайгыртып торалар җиһазлауына. Ягъни аларның техник җайланмалар кайтартып, кешенең кул хезмәтеннән, техник яктан техник җайланмаларны кулланып, кешенең кул хезмәтеннән мөмкин кадәр эшләрен җиңеләйтүне күздә тоталар. Һәм инде әлбәттә зур ихтирам уята торган тагын бер юнәлеше аның депутатлыктан тыш ул меценатлыгы, иганәчелеге, ул ярлыларга ярдәм итә, ятимнәрне тәрбияләү комитетларында рәис әгъза булып тора. Һәм минем өчен бик зур ихтирам уята торган аның эшчәнлегенең юнәлеше, ул чит илләргә, Европага студентларны укытырга җибәреп һәм мәктәп мәдрәсәләрне дәреслекләр белән тәэмин итүе. Һәм без бик яхшы беләбез, инде революциядан соң, Октябрь революциясыннан соң аның бик бай китапханәсе була һәм ул китапханәне кызганычка каршы талап яндыралар нигездә. Ул китапханәнең калдыклары әле бүгенге көндә дә аның сакланган бер өлешле, күпмедер өлеше бар. Һәм менә мин инде монда әйтер идем, бу алдан ук әйтеп киттем монысын, ул җәмәгать эшләре үзенең поэзиясе белән, нечкә менә шушы иҗаты белән бәйләп алып бара белүе, менә безнең шагыйрьләр турында мин үзем дә яза торган кеше буларак
гадәти катламда, киң катламда ишетәбез еш кына шагыйрьләр күктә очып йөриләр, алар шундый хыялый, алар бик җир тормышын һәм тормыш алып баруны ничек икәнлеген бик белеп бетермиләр дип, миңа калса, Дәрдмәнд безнең өчен гасыр башында ук бөтенләй яңа тип шундый шәхеснең үрнәге, ул бер үк вакытта бик нечкә тоемлы һәм бик кешеләргә ярдәмчеллек белән рухы өретелгән шәхестә һәм шул ук вакытта бик эшлекле рәвештә үзенең кыйбласы дип санаган юнәлешләрне алып баруы белән дә ике башлангычны бер бөтенгә куша алучы шәхес. Миңа калса, Дәрдмәнд тормышындагы миңа калса дип инде бу аның иҗатын тикшеренүчеләр, шәхесен өйрәнүчеләрнең дә яшассызлыклаган факты. 1912 елда аның агасы, менә шушы Шакир Рәмиев, фаҗигале рәвештә үлеп китә. Һәм мин уйлыйм, Дәрдмәнднең иҗатына да һәм шәхесенә дә бу бик нык тәэсир иткән фактор була. Бу вакыйга аның шәхесенә генә тәэсир итеп калмый, киң җәмәгатьчелектә дә бик зур резонанс уята һәм бик күп телеграммалар, хатлар килә аның һәлак булуыннан соң. Һәм менә шундыйларның берсе Чанышевтан килгән телеграммаларның берсендә әйтелгән була, аның мохтаҗларга никадәр дәрәҗәдә ярдәм итүе, саннар, исәпләр белән күрсәтелгән була, аларның иганәчелек эшләре һәм Оренбургтагы һәм шушы Оренбург тирәсендә булган балалар йортларына аларның күпме ярдәмнәре тиюе. Газета журнал бастыру мәшәгатьләрен Закир Рәмиев әкренләп юридик яктан шартларын туры китереп, берәр рәсми оешма карамагына тапшыру эше белән шөгыльләнә башлый. Ягъни аның беренче адымнары була, үзләренең нәшр иткән органнарын әкренләп кемнәргәдер җаваплы һәм аларны затлы итеп дәвам итә ала торган кешеләргә тапшыру. Һәм менә монда тагын тукталып үтәсе килә аның карашларына. Минем үземә менә бу истәлекләрдән берсе бик ошый. Дәрдмәнд приискаларында әйткәнемчә, аның 1000гә якын, менә шул 850 дип хәтерлим, 850 кеше эшләгән һәм Дәрдмәнд приискаларында билгеле була эшчеләрнең яшерен оешмасы барлыгы. Һәм менә бу яшерен оешмада катнашучы бер эшче белән аның сөйләшүе булганлыгы турында да истәлек бар. Бу урында Дәрдмәнднең сәяси эштә катнашуын хуплавы, әмма гомуми эшкә, үзләренең приискаларында барган эшкә аның бу сәяси эшчәнлегенең зыян китермәвен шарт итеп куюы. Бу урында инде без Дәрдмәнднең кешеләргә шулай ук, бәлки мин күпмедер дәрәҗәдә идеаллаштырамдыр бу факторны, ләкин нәрсә генә булмасын, ул бик яхшы аңлаган бу очракта кешенең жан иреге, рух иреге һәм фикер иреге булырга тиешлекне. Менә без бүгенге көндә һәрберебез ниндидер сәяси оешмаларда, ниндидер сәяси рәсми оешмаларда эшлибез, әйме? Мәсәлән, сайлаулар җитүгә безгә барыбызга да 100% сайлауга барырга кирәк. Безгә барыбызга да 100% сайлаганлыгыбыз турында отчетлар бирергә кирәк, әйме? Мин моны үзенә күрә бер шаяру рәвешендә генә әйтәм. Һәм бу очракта нәрсәгә игътибарымны юнәлтәсем килә? Ягъни кешенең ул социаль, иҗтимагый тормышта тоткан урыны белән аның әле рухи яктан кул булмавы һәм ниндидер куелган, мәсәлән, син шулай булырга тиеш дип кенә куелган шартларга буйсынып яшәмәү, үзенең эчке иреге булуы турында сүз алып барырга буладыр дип уйлыйм монда. Мәсәлән, әгәр дә менә бу эшче аныңча уйламый икән, әгәр дә аның карашлары, фикерләре аныкы белән туры килми икән, әле ул аның фикере үзенеке булырга тиеш түгел дигән сүз түгел. Һәм менә Октябрь революциясе чорында без инде аның кыен хәлдә калуы турында беләбез. Ул кем яклы булырга дигән сорауны шундый кискенлеге белән куйган менә шушы сәяси
иҗтимагый вакыйгалар куемтысы эчендә калган хәлдә мөмкинлеге була, әлбәттә, аның илне калдырып китергә мөмкинлеге була, әлбәттә, аның Европага китергәме, Төркиягә китергәме. Алай эшләүче безнең олы шәхесләребезнең бар икәнлеген беләбез һәм һәрберсенең әлбәттә үзенең аргументлары була һәм үзенең моңа этәрүче сәбәпләр була. Мин каһарманлык дип исәпләмим һәм ничек дип әйтәм, сатлыклык дип исәпләмим. Һәм теге ягында, һәм бу ягында, мәсәлән, Исхакыйга монда калу мөмкин булмаган һәм әлбәттә Исхакыйның китүе безгә аңлашыла. Дәртмәнд монда калган икән, ул икеләтә эшләтә каһарманлык эшләгән дигән сүзләр белән шул вакытта килешәбез дә, шул вакытта аңлыйбыз, алай эшләмәүче кешеләрдән дә өстенрәк куеп карарга яки башкаларын төшереп карарга кирәк түгел, әйме. Ләкин минемчә аның Дәртмәндне тагын менә калуын аның бераз гына самимиерәк, бер катлырак булуы белән бәйләп аңлатырга тырышучылар бар. Мин үзем шигъриятенә, иҗатына бәйле рәвештә әйтер идем, бу һеч кенә дә бер катлылык булмый. Гомере буена экзистенциаль фәлсәфә дип әйттек бит менә башында, тәкъдир, ягъни кешенең үзенең язмышын кабул итәргә, шул язмышны ахыргача узарга тиешлеге турында язган шагыйрь, бу очракта бу факторларны миңа калса үзенең ватанында сөт калыр ватан китәр дигән юлларны исәпкә алса, үзенең әнкәй сөтен беренче тапкыр татыган ватанында калуы аның рухына, аның җанына бик тә тәңгәл һәм аңлаешлы. Һәм менә бу истәлеккә тукталып үтәсе килә. Укып үтәм, шагыйрьдә губернантка булган, соңрак Такташның әбисе, хатынының әнисе Мөгесем Мансурова сүзләреннән күренгәнчә, Дәртмәнд революциyaдан соң байлар белән аралашырга яратмаган. Алар янына барсаң, һаман шул югалган байлыклары турында зарлану гына иртәсен дия торган була. Күп вакытын ул гаилә эчендә һәм зыялылар белән аралашып уздыра иде. Ягъни, менә монда да күренә дип әйтергә буладыр инде аның позициясе, югалган байлыклар турында зарланып утыру һәм югалган дөнья турында зарланып утырудан бигрәк, ул менә шушы чорда да үзенең шушы ярдәм итүен, гадиерәк кешеләргә якынрак булуын дәвам итә. Һәм менә минем өчен аның менә бу сүзләре бик кадерле, алга таба үтсәк, мөгаен менә шушы хатирәгә тукталып үтәргәдер. Шушы микән безнең? Бу Әсмә Шәрәф истәлеге, бу Риза Фәхретдинның кызы. Шура журналы ябылгач, вакыт басмаханәсе яңа хакимият вәкилләренә тапшырылгач, эшсез калган Риза хәзрәт ләмәсә дә Уфага казыйлык эшенә китәргә җыена башлады дип яза. Оренбургта торган вакытта бит инде алар әлбәттә араларында бик җылы дуслык урнашкан була. Һәм менә ул китәр алдыннан Дәртмәнд янына килеп аралашып утыра торган була. Һәм менә шул соңгы очрашуларының берсендә Закир әфәнде әткәйдән сораган: "Хәзрәт, әгәр дә дөньялар тынычланып, заманчарак итеп Шура журналын чыгару ихтималы булса, кире кайтыр идегезме?" Әткәй озак та уйлап тормастан: "Һичшиксез кире кайтыр идем" дигән бу аларның актык күрешүләре булган. Һәм алдагы слайдка күрсәк, мин менә бу турыда инде сүз булды, хыялыймы, күрәзәчеме, һәм аның менә без карапны искә алган идек. Анда әйтелгән төп фикере, төп шигаре Дәртмәнднең менә шушы вакыйгалар куемтысы эчендә үзен ничек тотуына билгеле күрсәткеч булгандыр. Ләкин миңа калса, өметсез шайтан гына диләр бит. Менә бу хыял дип мин аны шуңа күрә атадым. Нәрсә генә булмасын, ул әле киләчәктә дә менә шушы затлы, зәвыклы юнәлешне, үзләренең эшләренең юнәлешен дәвам итү турындагы өметен ахыргача җуймагандыр дип уйлыйм. Әгәр күчәбезме? Алга таба анда безнең слайд булырга тиеш. Һәм
Менә монда инде 21 елның 9 октябрендә вафат була Закир Рәмиев Дәрдмәнд һәм Дәрдмәнд турында төрле фаразлар, төрле фикерләр ишетеп беләбез бит инде һәм аларның иң үзәк үзгечләрен әлбәттә ачлыктан үлгән, фәкыйрьлектән үлгән, үзе шундый алтын приискалар тоткан, миллионнар белән эш иткән шәхес ахыр чиктә шундый бик аяныч язмышка дучар булганлыгы икәнендә һәм менә монда искә алып үтәсе килә. Ул олы кызының җеназасын чыгарырга булышкан вакытта үзе дә инде ул психологик яктан да дөресен генә әйткән вакытта һәм 62 яшендә авырулар да һәм менә үз тормышында барган вакыйгалар да аны шактый сындырган булгандыр дип исәпли һәм фаразлый алабыз һәм менә шунда Орскидан кайтышлый, авырый башлый. Менә монда факт китерелә Актүбә белән Орск арасындагы 150 чакрымны ат юлында эшегән булса кирәк дип инде һәм чынлап та бу аның сәламәтлегенә зур зыян китерә. Һәм менә мондагы фактка тукталсак, ул үз гаиләсендә, үз өендә Мусимнар дигән сәүдәгәрләрдән арендага алып торган йорт була ул аларның революциядан соң. Ягъни ул каядыр бөтенләй катып эшеп урамда түгел, үзенең арендага алынган йортында түшәктә һәм караучылар янәшәсендә бөтенләй булмый түгел, караучылар арасында вафат була һәм менә 50-60 елларда әле Орск шәһәрендә шагыйрьне соңгы юлга озатучылар да була, аларның Дәрдмәнднең ничек озатулары турындагы истәлекләре бар. Дәрдмәнднең бездә мин менә монда әйтергә кирәк дип таптым, киләсе очрашуда без аның шәхесенә, иҗатына кагылышлы менә шушы озатучылар, аны истә тотучыларның хатирәләре, истәлекләре белән танышырга мөмкинлек булачак һәм без моны эшләячәкбез инде безгә килгән экспонатлар ярдәмендә дә. Мин әгәр дә киңрәк катлам безне тыңларга, күрергә килүчеләр булса, бик шат булыр идем. Безнең Милли музей фондында, Татарстан Милли музей фондында Дәрдмәндкә бәйләнешле, Дәрдмәндкә кагылышлы, аңа бәйле фото, язма истәлекләр саклана һәм шулай ук предметлар саклана. Безгә Милли музей хезмәткәрләре инде нәкъ менә экспонатларның ничек килеп эләгү тарихларын, ничек иттереп аларны өйрәнү тарихларын да сөйләп, аның иҗатына, биографиясына тулырак шундый иҗади яктан һәм кабул ителеш ягыннан гына түгел, нәкъ менә предметларга, экспонатларга урынып шундый экскурсия алырлар иде. Бүген мин менә шушы урында төгәлләп торам һәм без киләсе очрашуда күбрәк фикер алышуга, диалогка, дискуссияга кырып сөйләшү алып барсак кызыклырак булыр иде. Рәхмәт.